Анда сезнеке ничек? Зәле балалар, мен дә сезне бик сагындым. Әйдәгез кәнәфиләргә утырабыз. Я Борис, силә кая бардың? Мин әтиәнем белән Төркиягә бардым. Анда шундый рәхәт. Диңгез, пляж һәм җиләк-җимешләр. Банан, шия, әфлисүн, җиләк, карбыз. Барысы да баллы, тәмле. Мин авылда булдым. Анда бәрәңге, кишер, суган, барысы да баллы, тәмле. Авылда нишләдең, Маша? Озак йокладың шулаймы? Юк, иртән сәгать 6-да әтәш кычкыра башлый. Шунда торасың, сыерны көтүгә озатасың, казларга су саласың. Аннан әбинең тәмле кыймаклары белән чәй эчәсең. Бакчада эшлисең. Уф, авылда эш бетми инде ул. Бер тапкыр без Саша белән балык тотарга бардык. Рәсемнәр ясадык, суда йөздек. Нинди Саша инде ул тагын? Яңа дуслар таптыңмы? Юк, Саша минем 2 туган абыем. Синең хәлләрең ничек алсың? Әйбәт, мин җәй көне шәһәрдә яшәдем. Безгә Әлмәттән туганнар кунакка килде. Мин аларга шәһәрне күрсәттем. Без музейда булдык, кинотеатрда һәм хайваннар бакчасында. Bizde hayvanlar bakçası var mı? Бар инде, цирк каршында. Bizde çırık da var mı? Менә мин җәй көне. Ой, балалар, туктале, Артур. Безнең 2 минуттан дәрес башлана, шуңа күрә әйдәгез тизрәк. Дәрескә ашыгыйк, аннары сөйләшербез.